21 ноябрь бөтә дөнья телевидение көне. Уны касандыр Берләшкән Милләттәр оешмаһы игълан иткән. Ләкин был дата бер ердә лә рәсми билдәләнмәй. Хәзер телевидение дәвре виртуаль дөнья интернет селтәре менән алышына барһа ла, кешегә оператив мәгълүмат җиткерүдә уның мөмкинлекләре әле киң файдаланыла. Баймак районының Ишмырда авылы укучылары мәктәп яңалыктарын үзләре язган телевидение һәм басма аша таныштыра башланы. Ишмырда авылы китапханасы. Иртәнге линейка адналык хәбәрдар менән танышудан башланды. Экранда бер юлы 3 диктор видеосюжеттар урынына бер артлы куелган фоторәсемдәр. Барыһы ла телефонга төшерелгән һәм әзер эфир видеопроектор аша тамашачыларга күрһәтелә. Күптән түгел мәктәп телевидениеһы кастинг үткәреп, даими дикторлар булдырган. Хәзер урындагы хәбәрдар менән Айзилә Тутманова һәм Айгиз Исәндәүләтов таныштырасак. Так, елмайдык. 1, 2, 3. Һаумыгыз. Хәйрле көн, кадерле дуслар. Эфирда яңалыктар тапшыруы. Студиялар Айзилә Тутманова Һәм Айгиз Исәндәүләтов. Эфирга әзерлек бара. Инглиз теле укытучысы Ләйсән Монасипова мәктәптең телевидение дикторлары менән күнекмәләр үткәрә. Үзебезнең каналларны Баймак ТВ-дан карап, хәзер балалар өчен күп каналлар күп бит инде, тамырдан да алабыз. Менә диктор үзен нисек тота, шуны карайым да, һәм шул үзем өйрәнәм башта. Шуны һәм өйрәнгәнемдә балаларга өйрәтеп, балалардан шуны һорайм мин. Кыюлык, үзләрен тотырга өйрәнәләр, телмәрләре лә яхшыра бит. Бу бик файдалы, укучылар өчен бик файдалы. Диктор булып мына эшләгәндә нинди кыен һынау, нинди иң кыены нимә? Иң кыены укып ятлап алу. Үзенең телевидениеһы гына түгел, урындагы басмаһы, хатта корылтайы булган мәктәптәр еш күренеш түгел. Педагог Гөлгүнә Үҙәкина етәкселегендәге бер төркем Олытау хәбәрдәре дигән басманың икенче һанын әзерләй. Без Олытау хәбәрдәре гәзитенең хәбәрчеләре булып эшләйбез. Безнең мәктәптә үткән төрле сараларда яктыртырга тырышабыз. Иң кыены мәкалә язулар өчен. Укучылар үзләре кызыксынып, ихлас утындылар бу эшкә һәм адна һайын дип әйтерлек, төштән соң йыелып, менә балалар инде сара үтте, инде сараны гәзиткә бастырайык, яктыртып арайык дип һөйләшеп, кәңәшләшеп, баш мөхәррир Гариф Шәйхмәтовна кәңәшләшеп, гәзиткә бастыралар. Без башкорт телен камиллаштыру өчен безнең мәктәбебез төрле яктан үз эшләрен алып бара. Бездә мактау кагызлары, рәхмәт хаттары, игъландар тик башкорт телендә генә басыла. Сәхнәлә үземдә ничек тотарга өйрәндем инде. Сәхнә алдында мин сыкканда курку юк инде. Мәктәп белем үзәге генә түгел, тәрбия бирү һәм алу урыныла. Чөнки бүгенге тормыш үзе балаларның яшьтән инициативалы, кыю һәм һәр өлкәле һөнәрмән булуларын таләп итә. Гөлнур Ишбулатова, Ремиян Турин, яңалыктар хезмәте.